Hayırlı günler, кадерлі достар, туганнар. Сижу за решеткой в темнице сырой деп әйтә торган була инде бу. Менә шул решетка аркылы гына сезгә тагын кайнар сәламнәремне җибәрим әле. Бер мәртәбә видео төшергән иман сәйбәт чыкмады. Якынрак китергәч начар икән, миләшләрне күрсәтәсем килә инде. Менә шулай иртәгесе көннән көннәр бозыла дип әйтәләр. Матур җәйге көннәрнең кадерләрен белеп каласы килә инде менә шулай. Тәрәзә аркылы булса да хәлләрем әйбәт, минем өчен борчылмагыз, Аллага шөкер. Карыйлар, ашаталар, эшертәләр. Барыгызга да матур, кыяшлы, кайнар сәламнәремне җибәреп калам. Исән сау булыгыз. Сау булып торыгыз.